Сәлам достlar. Бүгенге тапшыруны башлап, барчагызга да имин көннәр, матур кайфләр телим. Һәм экраннар алдына Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче матур хатын-кыз Фәридә Шамиловна Хуснетдинованы чакырып алам. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Иң якын кешеләре аның бәйрәм иртәсен матурлап, махсус аңа дип безнең тапшыру аркылы кытлау сәламнәре җибәрәләр. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Рафат Абдулхалимович, улы Рамил, килене Лилия, оныгы Булат, кодагысы Галия Рәшитовна һәм кодасы Наил Фатихович котлыйлар. Һәр бөек ир-ат артында шундый ук бөек хатын-кыз тора, дип тикмә генә әйтемнәр уйлап тапмаганнар. Минем дә тормышымны матурлаучы, ирешкән дәрәҗәләремә, үрләремә менәргә ярдәм итүче якын кешем, сөекле хатыным Фәридәм бар. Икәү бергә без аның белән утлар да кичтек, суда да йөздек дигәндәй. Язмыш ул бүгенгедәй гел йөзе белән генә безгә карамады. Аның авыр чаклары да җитәрлек булды. Барысында бергә, шөкер Аллага, җиңеп чыга алдык. Ике күркле балаларыбызны дөньяга тудырып, бүген оныкларыбызны кышып, әби-бабай бәхете татыйбыз. Бүген, кадерлем, син үзеңнең матур туган көнеңне каршылыйсың. Шуңа рөхсәт ит кытлап, барысы өчен рәхмәт әйтергә. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссың алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Балалар да инде үсеп җитте, әби-бабай диләр, оныклар. Бу дөньяда тагын ни ул кирәк? Бары шул ул, олы шатлыклар. Сөекле әнкәебез, әтиебезнең сүзен дәвам итеп, сиңа баш иеп рәхмәт әйтәбез. Безне кеше итеп тәрбияләдең, бүген дә гел ярдәм итеп яшисең. Синдәй әниләр туа 1000-гә, язсын Ходаем 100-гә җитәргә, 100-гә дә җитеп сөенеп яшәргә, безгә әнием дип сөенеп дәшәргә. Кытлыйбыз сине туган көн белән, телибез тигез гомер әти белән. Хөрмәтле сине бар күрше күлән, яшә шатлыкта, гел бәхет белән. Кадерле кодагыебыз, без сезнең белән туганлашуга бик шатбыз. Кешеләргә олы йөрәк, киң күңел белән каравың өчен, җылы каршылап узатуыгыз өчен, тәртипле кияү үстереп биргәнегез өчен рәхмәт сезгә. Кодагыйның туган көне, җыелыштык бәйрәмгә, салдык күп төрле теләкләр, матур итеп бәйләмгә. Иң мөһиме саулык аңа, аннан кадерле ни бар? Туганнарсыз дөнья ямьсез, кодаларсыз дөнья тар. Кадерле Фәридә Шамиловна, якын кешеләрегезнең теләкләрен дәвам итеп, бары сезнең өчен матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Minən yolların avalır, barmı senin ғашық bir yarın? Әллә кайдан сине сайlar идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел. Уйламыйча торган минутым юк, аңлата алмыйм җаным хәләтен. Яратырга бары булдыра алам, минем юк башка сәләтен. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгән гел. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер.
үшін янам күйем гел. Yollarıma nurlar düşedin de Kuşak jeyip çıktın karşıma. Yaşın bugün süyu nazlarında Rahmetlimin sina barsına Merhamette parlı kanatımsın, Tengrim seni suyup birgenedir. Suluşunda yeşim her seğetim, Senin üçün yanam kuyem gel. Merhamette parlı kanatımsın, Tengrim seni suyup birgenedir. Suluşunda yeşim her seğetim, Senin üçün yanam kuyem gel. Suluşunda yeşim her seğetim, Senin üçün yanam kuyem gel. Фәридә Шамилевна Хуснетдинова хөрмәтенә алдагы котлау хаты яңгырый. Аны матур туган көне белән Павловка районыннан кызы Альбина, кияве Ренат, оныгы Усман, кодагысы Нурҗиган Исмаиловна, карт кодагысы Мөнирә Алиулловна котлыйлар. Инде үзем буй җитеп, кияүгә чыгып, әни булырга өлгердем. Тик һаман да төшләремдә әнкәемнең кочагына кереп, бала чакта сыман назланам, иркәләнәм, дип башлый Альбина үз хатын. Әниемнең йомшак куллары, йөрәк сусавын бастыра алырдай моңлы тавышы, бар сагышларыңны тарата алырдай назлы карашлары мине гомерем буенда бәхетле итә. Бүген газизыбызның туган көне. Кадерлебез, рәхмәт сиңа. Бала чагым бәхетле үтте. Әле дә бу дөньяда син барга мин бәхетле булып яшим. Кайчан гына бармыйк, кайнанамның табыны кырган, тәмле ризыклары пешкән, өе пөхтә, кәефе әйбәт дип дәвам итә кияве Ренат бу хатны. Гомердә дә әнинең авызыннан авыр сүз чыга да алмас шикелле. Ул барыбызны да үз балалары сыман күрә. Ә инде оныклары өчен ул җанын кызганмый торган әбекәй булып яши. Кадерле кодагыебыз, сиңа югарыдан шәфкать тулы йөрәк бүләк иткәннәр. Бик мөлаем гына йылмаеп, ягымлы гына сөйләшәсең. Артык тавышыңны да арттырмыйсың. Синең яныңда шундый рәхәт. Без бәхетле синдәй кодагылар булганга. Котлыйбыз сине туган көнең белән, һәм кодабыз Рафат белән әле узак еллар бәхеткә күмелеп яшәргә телибез. Фәрештәләр җаным икән синдә, бик пак, ару синең күңелең. Шуңадырлар җыр, моң булып уза, әкрен генә синең гомерең. Әбекәем, рәхмәт җылы назың биреп, мине иркәләп сөйгәнгә. Иң татлы җимешем син диеп, нык кышып, бөрүбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмабыз безгә кылган изгелегеңне. Кайтарырбыз мең яхшылык белән сиңа әнкәй игелегеңне. Бәхетле бул туган көндә генә түгел, алгы көннәрдә. Синдәй матур кеше туа җиргә бары тик бер, бик күп меңнәргә. Кадерле Фәридә Шамилевна, Павловка районыннан килгән котлау хатын бик матур җыр дәвам итә. Рәхим итеп тыңлагыз.
рәхмәт җит